Татарстан Республикасының 17 муниципаль районында 3 августтан махсус күрсәтмә бирелгәнчегә кадәр гадәттән тыш вазгыять режимы кертелде. Бу нәрсә дигән сүз? Эфирда Таяны нуктасы тапшыру, студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак нейтралитет формасында. Айруча Ознакай Октаныш, Әлки, Әлмә, Топас, Баулы, Бөгілмә, Зәй, Яшел Үзән, Кайбы, Челногорск, Мөслим, Яңа Шишмә, Нурлат, Сарман, Ширмешән һәм Ютазы муниципаль районнары корылыктан интегә диелгән. Ирек әфәнде, беренче торын сезгә бирәсем килә. Инде яңгырлар да булды кебек. Корылыкка китергән факторлар нинди? Явым-төшем булмавы. Иң беренчесе явым-төшем булмады. Икенчесе температураның, июль айында температураның югары булуы. Менә бу табигый факторлар дип әйтик инде, Гызима. Шулай ук безнең үзебездән торган кайсы бер факторлар да бар. Технологлар технологияны соблюдать итмәгән вакытта, кышкы вакытта, язгы вакытта менә бу эрегән суларны, кар суларын җиргә сеңдереп кала алмау сәбәпле. Ул безнең особенно үстән генә эшкәрткән җирләрдә күп күзәтелә инде. Менә ул җирләрдә туфрак бик каты кибеп, үсемлекләр тиңнәрдә инде. Шуннан да табигый шартлар булмаганда, әгәр дә корылык булса, билгеле, корылык булса бер нәрсәдә үсми кебек. Шулай да 21-нче гасыр кебек инде. Шулай бит агротехник яктан инде алга киткән, илдә яшибез. Камилә, бу тагын нинди объектив сәбәпләрне күрәсез? Бүген генә Татарстан кырларыннан әйләнеп айрым алганда, сез әйтеп үткән Апас районы кырларыннан әйләнеп кайткач, менә үземнең күргәннәремне сөйлисе килә. Бу чыннан да теге зыян күрү, ул теге каяндыр алынган әйбер түгел, уйдырма әйбер түгел. Чыннан да республикабызның күп хуҗалыклары корылыктан зыян күрде. Мин махсус тукталып, Апас районы кырларында кирип карадым, кырларны махсус тукталып. Кул сыярлык ярыклар бар, нитеп киткән, шундый теге тармакланып киткән ярыклар. Менә шушы җирдә дә Апас районы игенчеләре мотор иттереп эшлиләр. Бүген менә карап торам, Зия агрофермасы кырларында менә чорнап кына алалар 13 комбайн һәм теге ашлыкны да ташыйлар. Бернинди үзеклек тә юк, алар тырышалар. Безнең һәм уңышта булай чагыштырмача ярыйсы гына. Төрле җирләрдә төрлечә. Әмма ләкин менә тагын бер ягы бар. Корылыктан менә шулай бу чаң сугуда түгелдер инде. Ул күпмедер күләмдә безнең хуҗалыклар иминiyat дигән әйбергә һаманда ышаныч күрсәтеп, күпмедер ярдәм иминiyat фонды тарафыннан күпмедер ярдәм, күпмедер компенсация алуга өметләнәдер. Мин уйлыйм, менә чыннан да быел бу бәлки бу эштә кузгалып китәр, чөнки Россия авыл хуҗалыгы министрлыгында яңа җитәкчеләр, безнең республика җитәкчеләре алар белән очраштылар һәм ниндидер өметле сүзләр ишеттеләр. Менә минемчә безгә теге кем әйткәнде игенчеләребез бернинди авырлыкларга, кыенлыкларга карамыйча эшлиләр һәм менә кем әйткәнде технология таләпләре төгәл үтәлгән хуҗалыкларда. Корылыкмы, юкмы, анда ярыйсы гына уңыш бар. Әмма ләкин менә икенче ягы бар бит әле аның. Узган ел ашлыкка бәя булмады, 450 тиенгә кадәр җитте һәм күп хуҗалыклар ниндидер теге өметсезлеккә бирелә башладылар. Тукта, ашлык җитештерүнең файдасы да юк шикелле тоелды, әйме. Шуңа күрә ашлама кирәкле күләмдә һәм дә яфрактан тукландыру башка менә шундай агротехник чаралар күрелмәгән хуҗалыкларда әлбәттә инде корылыкта нык сукты һәм чыннан да теге уңышта әзрәк. Әмма ләкин республика буенча бүген өметсезлеккә бирелергә һич кенә дә нигез юк, чөнки хуҗалыкларның күбесендә ашлык әйбәт. Без өметсезлеккә гомумән бирелергә яратмыйбыз. Без һәр вакытта позитив карашта, шулай да менә хәвефле табигать күренешләре, коры җилләр, туфрактагы һәм һавада корылык аркасында азык-төлек иминлегенә куркыныч янауны булдырмау максатларында 18 елның 3 августыннан 255 номерлы күрсәтмә эшләнде диелде. Менә Ирек әфәнде, ул нәрсә дигән сүз? Менә шу күрсәтмә нәрсә турында сөйли? Гади халыкка аңлатыр өчен инде. Бүгенге көннән сан дөресен әйткәндә, ул кадәр куркыныч әйбер юк. Тик шулай да ул безнең авыл хуҗалыгына түгел, башка муниципаль берәмлектәге кешеләргә дә кагылышлы не бит инде ул распоряжение дип әйтергә кирәк. Янгын мәсьәләсе дә бар бит әле анда. Басуда кырда һәр игеннәр кипкән,
техника эшлей. Шундай очраклар бар. Жеңіл машина келіп тоқтаған жерде саламға тірәп тұрған турыда от шыққан очраклар да бар. Менә ансында көз алдында тып кертелгән инде ул. Бүгенге көндә тирлекчелекне белән азык белән тәэмин итү ягыннан ул кадәр зур проблема булырга тиеш түгел, потому что безнең узган ел күп кенә запаслар калды. Быелгысы елга кадәр безнең балансны ягадан санап чыгаралар. Әле безнең берни кадәр узган ел белән чагыштырганда әзрәк җыеп алсак та, шуңа да карамастан әле безнең җыелмаган кукурузлар бар, күп еллыкның икенче укысылы кармасмес дигән культуралар, атналетный травы дигән культураларны бер ел белән аларны җыеп алган чиракта дөрес качественный корм, азык әзерләү бүгенге көндә мөмкин. Нәтиҗә саргали иртәрәк дип әйтәсез. Ул кадәр авыл хуҗалыгына бүгенге көндә аштан ашка үләбез дигән вердикт. Авыррак та еллар күргән бар иде, шулай бит. Авыррак та еллар күргән булды. Мәсәлән, 2010 елда бар булганы безнең 700 мең тоннадан артык кына ашлык җыелганда. Хәниф абый, менә кырлык елларында югары уңышка ирешер өчен мөмкинлек бирүче агротехник чаралар җитәрлек дәрәҗәдә кулланылды дип исәпләйсезме? Менә сез ничек бәяләйсез? Хәзерге көндә безнең уҗым культуралары тулысынча формалаштырылар, алар уңышларын бирделәр. Күпчелек мәйданнарда бу уңыш уже җыелып алынды. Монда безнең менә бу кырлык булган зоналарда борчак уңышы кимүгә килде инде. Ул башта борчак салкын булып үсә алмыйча торды, аннары кинәт эссе булу аркасында борчакның үсеше тукталды. Монда әйтеп китәргә кирәк, менә бу кинәт эсселәнеп китү һәм шулай югары температура тору бу азык культураларына сөтеки саграк карарга кирәк. Чөнки монда азык культураларының составында клетчатка күбәя, каротиннар башка хайван организмына кирәкле әйберләр, алар кимәргә мөмкин. Әгәр дә вакытында җыеп алмасак һәм вакытында чаралар күрмәсәк. Аннан соң менә бу кырлык булган районнарда, конечно, бәрәңге уңышы тоже шулай кимергә мөмкин. Чөнки безнең беләсез, бәрәңге ул көн кыскаргач үсә. Көн кыскаргач уже безнең туфракта барыбер яңгыр өстәп тормагач, анда дым уже кимеде шактый. Технологиялар турында тагын берничә сүз әйтеп үтим әле. Менә Зәй районы безнең соңгы 3 ел эчендә шул кадәр теге суклангыч эшли башлады, чөнки монда кирде Агрокөч Төркем дигән инвестор белән инвесторның арасы бик зур, һәм дә алар менә бүгенге көндә андагы технология башкаларга үрнәк иттереп күрсәтерлек. Ел сайын алар менә 800 мең тонна быел да менә кертергә җыеналар тирес, ашлыйлар. Аннан соң федераль культуралар. Алар шул кадәр үстерә, кем әйткәндәй, уңышны шул кадәр тегез тоңга сөрү, пар җирләре. Алар бүтән технологияларны саклап эшләгәндә, менә ул нидә Зәйгә генә хас түгел. Шуңа күрә дә мин әйтәсем килә, иң югары уңыш та Зәй хуҗалыкларында. Бүген алар шулай да менә Зәй бит шушы 17 районга кергән. Ул шушы агротехник бүтән чараларны кулланган, килештә шунда кергән булып чыгамы? Өстәп әйтәсем килә. Мәсәлән, теге дымлылык, әгәр дә инде теге җитәрлек күләмдә дип исәпкә алсак, башка еллардагы шикелле, анда 2 тапкырга азрак быел. 2 тапкырга дымлылык теге азрак, яңгырлар азрак яуган. Анардан күбрәк, берничә тапкырга күбрәк яуган башка районнарда уңыш азрак. 20, хәтта 18-19 сайтнар алучы хуҗалыкларда бар. Аларда бит димәк дымлылыкка гына кайтарып калдыру, яңгыр явуына гына кайтарып калдыру дөрес булмас иде. Ни өчен дигәндә, вакытында яуган әз генә яңгыр да, әгәр тиешле технология ашланган ниләргә шул кадәр күтәреп җибәрә, чөнки бездә башка эшләү мөмкин түгел. Безнең теге табигать шундый. Бездә бары тик технологиялар, бары тик ашлама, бары тик менә яфрактан тукландыру, үз вакытында карау, тирес кертү, менә шушы башка технологияларны кулланганда гына бездә мул уңышка нитеп була, өмет итеп була. Башкача юк.
Әйтәсе килгән соң мин дә сезгә кушылып китәсем килә. Кырылышлар булса да, бик начар булса да, көзгә бодайларны уже җыелып алынды. Әле бетмәгән көзгә бодайларыбыз инде. Менә 79%. Аның өстенә борчакларыбыз кыры булса да, бик иссе булудан бик үсеп китә алмадылар. Аның карамастан да 37% уже җыелып алынды. 37%. Соннарга килгәндә, әлбәттә, Ирек әфәндем бүген алып та килгән, ниме соннарлы. Сез нинди соннар белән килдегез безгә? Дөресендә, уҗым бодайы 90%-ка якын мәйданнар суктырып алынган, 80%-ка якын арыш, 37% борчак, арпа, где-то 12-13% тирәсе безнең. Уңышларына, чыгышларына караганда зерновойларда менә бу зимой будай 30 ягында бара. Әз генә түбәнрәк арыш, арпа 29-лар тирәсе и борчак инде 16 ягында бара бага. Менә Рифкат абый, сезнең карап торам да, сезгә сезнең якларда яхшы гына яңгыр яуган ахры. Шулай бит, сезнең кило ярма кадәр помидорларга кадәр үстергәнсез икән. Әле режиссерыбыз хәзер аны күрсәттерде экраннарда. Сездә бу проблема булмадымы, кырылык? Сезнең якларда яңгыр җитәрлек яудымы? Яңгыр җитәрлек яуды. Бакчачыларга андай зур уңышлар өчен яңгыр гына кирәкми, аны индивидуально алны карарга була. Ул су сибергә может ничек погодадан карый. Әгәр дә шулай бу кырлар белән не сравнишь, монда кичкенә участоклар, шуңа күрә бөтенсе зависит кешеләрнең үзеннән. Әгәр дә ул яхшы итеп караса, төрле ашламалар, именно органик ашламалар кулланса, шундый зур уңышлар алып була. Кешедән генә торам икән бу. Менә моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез рекламадан соң. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыруы без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без инде сөйләшә башлаган идек. Менә кырлык шартларында безнең шушы 17 районыбызда 43 районның 17 районда кырылык дип игълан ителде. Югалтуларны киметүдә нәрсә Таяну нуктасы булырга мөмкин? Моның турында сөйләшүебезне менә дәвам итәбез. Камил абый, рекламага китер алдыннан сез менә әйткән идегез, яңгыр булмаган районнарда, барыбер яңгыр булмаган булган районнарда да әле әзрәк алалар дип әйттегез. Шулай бит, башка елларда әгәр дә чагыштырсак, без инде берничә ел рәттән рекордлы уңышлар да алдык. Шулай бит, димәк, табигать шартлары гына туры килгән булып чыгамыни ул елларда. Быел табигать шартлары туры килмәгәч тә безнең инде әзрәк төшә башлады. Сез ничек исәплисез? Берничә генә мисал китереп үтәсем килә. Мәсәлән, Зәй районында уртача уңыш гектарыннан 40 центнердан артык булса, менә Бөгелмәдә бүгенге көндә 18 центнер чыга. Менә икесе дә янәшә районнар, Бөгелмәнең аның перспективалары бар, анысы турында беләбез, әмма ләкин менә шушы технология, тиешле күләмдә ашлама кертү, сидераль культураларны файдалану һәм башкалар әйме җитеп бетмәгән районнарда ул инде ашлыкчыннан да уңышны. Тагын бер нәрсәне әйтәсем килә, кешеләрдән дә тора. Хуҗалык җитәкчесенең эшне ничек оештырган, әйбәт оештырган хуҗалыкларда анда уңыш та әйбәт. Аның теге кем әйткәнди, башка ниләре дә, аның хезмәт хакы да түләнгән. Әмма ләкин менә әгәрҗешләр бар, инвестор районнары бүгенге көндә берничә ай дәвамында хезмәт хакы алмаган кеше, комбайнчы, ул механизатор, аның күңеле ничек эшкә барсын? Чыннан да кешеләрдән, оештырудан, инвестордан һәм дә теге белгечләрдән тора күп нәрсә. Күп факторлардан тора. Мөдәррис абый, сез кырлыктан саклану өчен нишләдегез? Сез бит инде турыдан-туры сезгә бу кагылышлар. Безнең районда Аллаһка шөкер андый проблема булмады. Анарсыңында быелгы Шулай да ассоциациядә сез шулай ук аралашасыздыр башка фермерлар белән дә. Анарсыңында кырлык, без бит инде кырлыкны күргәләдек. Biz 10-нчы елларны, 11-нчы елларны кырлыклар булды, менә шундый нәрсәләр булды. Быелгы кырлык ул ничектер сыңрак килгән кырлык, анарсың быелгы минем уйлавым буенча инде
влагозаряд, почвадағы влагозаряд бик начар булмадыдыр дип уйлыйм. Шуңа күрә инде азимилар бик начар түгел. Төрле җирдә төрлечә без инде теге бөтен нәрсәне бер нигә куя алмыйбыз. Ансы дөрес, кемнең технологияны җиренә җиткереп эшләгән кешеләрнең, аларның әлбәттә чагыштырмача результатлары әйбәтрәк. Анда бер нәрсә әйтеп булмый. Анасында без бит теге огородта гына үстерә торган нәрсә түгел, безнең бит инде ул бизнес. Бизнес буларак безнең өчен табыш, анда күп центнер, центнер ул мөһим мәсьәлә. Ләкин анардан артыграк безгә инде табыш кирәк. Шуңа күрә инде әгәрдәге кырлыклар, ниләр була икән, аларны бәяне үстерә торган әйберендә. Аның белән компенсация булырга мөмкин. Сез менә бизнесмен буларак нинди фаразлар бу елга табышны ничек алга таба исәпләп куясызмы соң? Бизнесменнар гадәттә алдан фаразлый бит инде. Юк, авыл хуҗалыгында без беркайчан да алай итмибез. Без сатып бетермичә, менә быелгы без аны теге санап куйсаң, туры килми ул аны баштан. Кызганычка каршы, Россия җитәкчелегенең моңарчы авыл хуҗалыгы юнәлешендә алып барган сәясәте, ул авыл хуҗалыгын үстерүгә түгел, күп юнәлешләрдә бетерүгә табан барды. Менә сез уйлап карагыз, бер генә хуҗалык итүче менә хуҗалык җитәкчеләре бер генә юнәлештә дә бәя 2 тапкыр кимегән продукция, җитештерелгән продукция өчен бәя 2 тапкыр кимегәне юк. Әмма ләкин бүгенге көндә менә карагыз, узган ел бу вакытта 24 сум иде литр килограммы сөтнең. Бүген ул 12 сумга калды. Ашлыкның бәясе 4,5 сумга төште әйме. Һәм дә бүгенге көнгә кадәр ашлык үстерүче, җитештерүче бәясе күпме буласын белми. Аның менә мин булган хуҗалыкта, ул фермер хуҗалыгы шулай ук әйме, 1000 тонна көзге будайны алар клейковинасы җилемсәсе аның 23-24%, Ибрахим исемендәге хуҗалыкта 1000 тонна будайлары бар, аны сатарлар иде, әмма бәя билгеле түгел. Бүген менә көньяк өлкәләрдә бәя әзрәк кенә арта, әмма түгел бездә әле килеп сораучы юк. Шуңа күрә алып сатарлар, алар моменттан файдаланып калырга һәм дә арзан бәядән алырга тырышалар. Бүген авыл хуҗалыгында эшләүчеләр шундый шартларга куелган, алар алдан бер нәрсәне планлаштыра алмый. Ким дигәндә бит кредитларны булса да капларга кирәк күбесе өчен, шулай бит. Сөттән генә 3 миллиард зыян күрде республика хуҗалыклары. Сезгә кушылып китәсе килә иде. Мин инде бик күп кырлыклар булса да, хәзерге вакытта техника заманасы, җитәкчеләр яңа техникалар алып торалар. Һәр вакытта да эшләп торалар, иртүк торалар, кичкә хәтле кырлыкмы, кырлык түгелме, эшчеләрне үзеннән дә бик күбесенчә торалар. Менә безнең нидә бер комбайнга 700 гектардан артык уртача туры килә. Кайбер хуҗалыкларда бер комбайнга 1000 гектардан артык. Әле ул 3400 комбайнның әле яртысыннан артыгы аларның яңа түгел, иске. Һәм елына бары тик 151 комбайн алынган. Техниканы яңартып торалар, комбайны алып торалар. Бөтен җирдә дә шулаймы әле ул? Акчалары кулларында барлыкка килсә, 3 миллиард сөттән генә табышын югалткан. Һәм ашлыктан бермә-бер югалткан табышын. Ул техника бүген 10-12 меңлек комбайнны ала алмый ул бүгенге хуҗалык, бүгенге шартларда. Шуңа күрә монда бары тик җитештерелгән продукциягә бәя булырга тиеш. Аны өстәгеләр билгеләргә тиеш. Бер генә илдә дә чит илдә, авыл хуҗалыгы алга киткән чит илдә бер генә базар шартларына сылтама ясамыйлар. Анда бәя куелган. Мәсәлән, 25 сум була икән сөткә бәя, име. Бүген синең ишек алдыңа килеп 25 сумнан алып киткән булсалар, авыл кешесен анда кем әйткәндә сыйыр асрарга өндәргә дә кирәк түгел. Иске техникалары булса, аларның тормышлары алга бармаячак. Яңа техника булгач, ул алга бара, һәр вакытта да өметләре алда ул кешеләрнең. Бәясе түбән булгач, нәрсәләр генә нинди яңа техника алсаң да, бөтен тырышу бушка киткән кебек килеп чыга бит. Шулай бит. Сезгә шуны әйтәсем килә. Яңа техникага дип матур гына сөйләмәгез. Без яңа техниканы бик күп алган һәм банкротка чыккан моннан күрдек. Бу мәсьәлә ул хөкүмәт тарафыннан ниндидер баланска китерә торган
булырга тиеш. Контрольга Техниканың алынырга тиеш. бәясе, Ким дигәндә шушындый бәя булырга тиеш, шулай бит. Ә безнең кыш көне дә сөт бәясе түбән. Ә җәй көне инде булай да куркып тора идек. Ә икмәк бәясенә Ирек әфәнде бармы? Хәзер ниндер бәяләр ничегрәк булыр быел? Менә әлегә белмибез бетләр. Әлегә кадәр бернинди фаразда юкмы? Менә шул ялгыш адымнар ясамасы өчен хәзерге көндә көн сайын мониторинг алып барыла. Хуҗалыкларның да, җитештерүчеләрнең дә, переработчикларның да, чтобы, скажем так, не обидеть. Бүгенге көндә пока базар мониторится. Әмма ләкин хуҗалыкларга бит мониторинг түгел, бәя кирәк. Бүген ашлыгы аның бар, хуҗалыкның чыгымнары күп. Аңа запас частьләр алырга, ягулык майлау материаллары, хезмәт хакы түләргә кирәк вакытында. Шуңа күрә өстәгеләр бу турыда уйларга тиештер бит инде әзрәк кенә. экономически обоснованный бәяләр кирәк. Әйе. Теге нольга гына түгел, прибыль дә булырга тиеш. Конечно, инде ашлыкның бәясе Бездә мәсәлән, бит бер генә оборот елына, уйлап карагыз, бер генә безнең туры килми нәрсәдер. Без 1 ел көтәбез. Ул мәсьәлә шулай. диптергә. Ул кая бар ул? Шуңа күрә минем уйлавым буенча, әйтик, һәрбер ай сайын айлык бер обороты була икән инде ширкәтнең. Аның 10% прибыль була икән, безнең бер елга 120% булырга тиеш. Әлбәттә инде үсеш Ул күп түгел. Хөрмәтле кунаклар, инде Шуңа иминиятләштерү турында да сөйләшеп алсак иде. Хәзер без беләбез инде, бездә кырлыкта булырга мөмкин, төрлечә мөмкин. Алдан менә әйтүегезчә, елына бер мәртәбә генә булгач, аннары тагын бер ел көтәргә кирәк. Гомумән алганда, соңгы вакытта бездә менә шушы иминиятләштерү компанияләре ничек эшли, чәчүләрне иминиятләштерү? Ул беренчедән югалтуларны каплыймы? Күпме җирләр бездә гомумән иминиятләштерелгән? Бу турыда ел сайын истәгеләр вәгъдә бирәләр. Менә быелдан башлап, менә закон проекты була, менә дәүләт думасына проект кертәләр. Әмма ләкин һаман да кем әйткәндә йөк үз урынында тора. Чөнки монда өстән нәрсә генә кирәк? Бары тик авыл хуҗалыгына бирелгән иминиятләштерү өчен дәүләт акчасы каядыр югала. Иминиятләштерелгән әз генә күләмдә зыян күргән теге ниләр хуҗалыклар әз генә күләмдә иминиятләштерелгән җирләренә дә ала алмыйлар, зыянны каплата алмыйлар. Бүгенге көндә Россия күләмендә күрелгән зыян ул бит Татарстанда гына түгел, мәсәлән, башка өлкәләрдә дә, Крымда да корылык, башка берничә өлкәдә. Шуңа күрә монда иминиятләштерү системасын тәртипкә китерү беренче чиратта куелырга тиеш. Чөнки хуҗалык җитәкчесе үзенең акчасын булай гына, гәрчә дәүләт әйтә, өстәгеләр әйтәләр, Россия хөкүмәте әйтә, без бит 50% аның сезгә кайтарып бирәчәкбез ди. Әмма ләкин кайчан? Иминиятләштерү фондына син бүген үзеңнең акчаңны бирәсең һәм бездән 0,3% кына аларның мөмкинлеге бар шушы зыянны капларга. Һәм дә беләсезме, анда шул кадәр махсус карап чыктым мин аның теге, шул кадәр пунктлар күп, аның берсе генә туры килмәсә дә, 200-гә якын пунктның берсе генә туры килмәсә дә, алар шунда ук сиңа уже тиешле сумманы бирми. Һәм дә хуҗалыкларга, кем әйткәндә, үзе биргән акчаны аягы белән йөреп кире кайтарырга туры килә. Шуңа күрә бүген иминиятләштерү системасы бездә юк ул, эшләми ул. Ирек әфәнде, менә югалтуларны киметү өчен нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Дәүләт бәлкем нәрсәләрдер ярдәм итәргә мөмкиннәрдер. Ярый, безнең студиябызда әле андый кешеләр юк, һәм күбесе хәзер кырда, эштә. Бүгенге көндә югалтуларсыз җыеп алуны оештырырга кирәк, иң беренче чиратта. Күп кенә ниләр, механизаторлар, комбайнерлар дип әйтгәндәме, гектар мәйдан артыннан куып, артка чыгып барган ашлыкны карамыйча, үскән басуда кырда булган ашлыкны да күп кенә югалтулар белән җыеп алына. Моңа һәрбер җитәкче персональны үзе барып тикшереп артыннан карап бирмәсә, моның өчен чыга торган түгел. Безнең ел менә бу һәрбер уңыш елы нәрсәсенә җәсендә 200 меңнән артык, күбрәк булмаса, югалтулар бар име? Инде менә дәүләт ярдәменә килгәндә, инде булса компенсациялар, инде вәгъдәләр бармы? Билгелеме әле алар? Вәгъдәләр юк. Без бу гадәттән тыш хәл керү белән Мәскәүгә федераль министерствога хәбәр салдык. Алардан андый-мондый
пока әйберләр күренмәй. Теге якты йөз күрсәтмәйләр пока дип әйтергә кирәк. Әлегә дип әйтик, чөнки безне караучылар хәзер бәлкем инде теге борчыла башлар. Шуңа карамастан, безнең яңа министр бит инде Мәскәүдә Патрушев правительствога үзенең докладын керткән, анда 17 регион, менә безнең белән 18 регион була инде ул. Рәсәй буенча барлыгы 18 регионда шушы гадәттән тыш хәлләр кертелгән. Димәк, өметле Шуның җидесе Ни өчен дигәндә 2010 елгы корылыктан соң Татарстан авыл хуҗалыгына Россия Федерациясе 800 миллион сум күләмендә акчалата ярдәм ясаган иде. Аның күпмедер ние быел да бәлки булыр дип өмет низәргә ярамый. Өметле шушы ноктада бүген саубуллашабыз да, кырда эшләүчеләргә Алла ярдәм бирсен. Саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.